Менә шулай тагы бераз тырышасы һәм поездлар үтүен күзәтеп тора торган ачык урыннар калмаячак. Кичүнең өслеге тулысынча плитәләр белән капланачак. На данный момент нами Хәзерге вакытта без аралыкларга кырылмалар монтажлау эшләрен тулысынча башкардык. Тимер матчалар куелды, плитәләр салынды. Күреп торасыз, бу эшләр төгәлләнеп килә. Күпергә илтүче юлларда күчмә плитәләр монтажладык. вкладывать плиты. Плитәләрне урнаштыру зәркәнче эше белән бер. Аларны бер-берсенә туры китерәсе һәм нык итеп беркетәсе. В данный момент производится установка. Хәзер без эремәгә тимер-бетон плитәләр урнаштырабыз. Аларны арматуралар ярдәмендә ныгытабыз. Барлыгы 130лап тимер-бетон плитәләр куелды. Обналичиванием. Алда капиталь ремонтның тагы бер мөһим этабы – тигезләүче бетон катламын җәюгә әзерлек, гидроизоляция ясау, саклагыч бетон катлам түшәү, асфальт салу һәм киртәләр урнаштыру. Тиздән төзүчеләр кишү кырыйларына тимер улаклар куячак. Алар буенча җыелган сулар конуслар янәшәсендә урнашачак, тимер бетон улакларга агып төшә, шуннан сулар махсус урнаштырылачак кыйларга ага. Мондый технология Нурлат кишүендә беренче тапкыр кулланылачак. Нурлат Яңайлы автомобиль юлындагы тимер юлы аша кишүне капиталь ремонтлауны 1 июльгә төгәлләү каралган.